Хәерле көн, балалар. Бүген без сезнең белән кыргый хайваннар дөньясы белән танышырбыз. Шөгылебезне табышмаклардан башлыйк. Үзе кардай ап-ак ул, озын кылак, бик сак ул. Дошман күрсә, элдерә. Кем аны куып җитә? Бик дөрес, куян. Бер нәрсә тегә белми, энәләр тагып йөри. Әйе, керпе. Җәен урманга патша, кышын кардан да аста. Афәрин, аю. Сырыдыр төсе, үткендер теше. Урманда йөри һәм ризык эзли. Бик дөрес, бүре. Булдырдыгыз, балалар. Кыргый хайваннар дөньясы бик бай һәм үзенчәлекле. Алар рәтенә аю, төлке, керпе, куян, тиен, бүре, поши керә. Әлеге хайваннар барысы да урманда яши. Урманда алар төрле җиләкләр, гөмбәләр белән туклана. Шулай ук бик күп хайваннар җылы якта да яши. Мәсәлән, жираф, арыслан, юлбарыс, маймыл, фил. Әлеге хайваннарны да кыргый хайваннар дип атыйлар. Балалар, әйдәгез уйнап алабыз. Карагыз әле. Әлеге рәсемдә хайваннарның тәненең бер генә өлеше сурәтләнгән. Әйдәгез, бергәләп ачыклыйк әле. Кайсы өлеш, кайсы хайванга туры килә икән? Бик дөрес, кара сызыклы өлеш юлбарысныкы, көрән тырнаклы тәпи аюныкы, кызгылт сары койрык төлкенеке, ә сары түгәрәк таплы өлеш жирафныкы. Афәрин, булдырдыгыз, балалар. Әйдәгез, тагын бер уен уйнап алабыз. Игътибар белән рәсемгә карыйк әле. Әлеге рәсемдә төлке, тиен, аю ясалган. Балалар, хайваннарга ярдәм итик. Аларга ризыклары һәм уяларын табырга булышыйк. Рәсемдә куян баласы, кошлар, җиләкләр, бал, балык, гөмбә һәм шикләүкләр ясалган. Шулай ук уялар, эннәр һәм агач куышы сурәтләнгән. Уйлап карыйк әле, кайсы нинди хайванга туры килә икән? Әйе, афәрин, төлке эндә яши һәм ит белән туклана. Тиен агач куышында яши һәм гөмбә шикләүкләр ашый. Аю да эндә яши һәм бал, җиләк ярата. Булдырдыгыз, балалар. Балалар, карагыз әле, бу рәсемдә кайсы хайван шундый эз калдырган икән? Әйе, бу аюның эзе. Ә бу үзне танырсызмы? Афәрин, бу арысланның эзе. Ә бу үзне белерсез микән? Әйе, бик дөрес. Бу бүренең эзе иде. Булдырдыгыз, балалар. Балалар, бүген без сезнең белән кыргый хайваннар дөньясы белән таныштык. Аларның кайда яшәүләре, ничек тукланулары турында белдек. Ә хәзер сау булашыр вакыт килеп җитте. Сау булыгыз, балалар.